Мен инде кайнана булырмын дип уйлыйсың. Сүзең әйтеп бетер, кеше куркытма, куркып калмасын аннасың. Тагын, моның әнисен ачар дип. Күйеүгә килмәсләр тагын. Малайның кызлар белән дус булып, кызлар белән аралашу ул зур бәхет. Бүтән бестолковый җырчылар синең җырларыңны яратмый вообще. Недостижимый вы космос. Кешене бәйләнмә. Кеше репертуарына бәйләнмә вообще. Или яшь чакта, теге изгенә җитеп битмәгән чакта өйләнеп куясың. Ул безне терпеть итә, без аны терпеть итә. Безнең әти яхшы кеше вообще. Соклангыч кеше. Соклангыч кеше. Дуслар, Ялкын журналы безне бит чакырды, таки YouTube-ка хәтле килеп җиттек бит без икәүләшеп, биме? Зәйнәп апасы. Исәнмесез, хәерле көн. Хөрмәтле дуслар, әйе, Ялкын журналы, Ялкынлылар үзләренең бик кызыклы, көтелмәгән яңа ниндидер менә шу тапшыруына чакырдылар. Без үзебез сорауны бирәбез бер-беребезгә һәм без җавап бирергә дә тиеш әлбәттә. Бу сораштыргалаштыру дигән тапшыру. Шуңа күрә безне яңаша сез бүген күрәчәксез. Һәм инде без киттек. Бәлки фәлсәфи темалар булмаса да кызык булачак дип уйлыйм. Беренче сорауым миннән. Без сорауларны белмибез. Итак, балачактагы минем белән бәйле иң матур истәлек. Аныкы? Иң матур истәлек? Алар күп инде ул. Балачактагы истәлекләр, алар барсы да матур, улым. Алар синең белән бәйле булган, һәм инде кечкенә белән бәйле булган истәлекләр, алар барсы да матур. Кайсы микән инде? Синең белән гастрольгә чыккач, без сине гастрольгә аладырыйк бит, диме? Һәм инде шунда бер авылда гастрольгә чыгыр алдыннан мин костюмнар алдым, шалбар, свитер алдым, җылы шапочкалар. Теге üşümәсен дип авыл клублары суык була бит инде. Һәм шунда яңа шалбар алган идем. Безнең концерт барышында шундый хәл булды. Без сине сәхнә артында калдырып чыгып китәбез бит инде. Үзебез концертны тәмамлап, җырлап бетереп керәбез. Шул вакытта бөтен халык көлә башлады. Мин сәхнәдә инде концерт азакка якынлашып килә. Концерт азакка якынлашып килә. Һәм мин шунда халык көлә башлаганга аптырап, кая карарга белмим. Шуннан борылып, ортама борылып карасам, син басып тора идең, җыртык туплы штанын күрсәт. Анда шундый история. Мин ул штанны мин балачактан ук чыкынырга жаратайым. Уенчыкларны сүтәргә жаратайым. Вообще бөтенләй. Монда кичкенә тишек таптым да инде миңа бит балачагага нәрсә эш булмагач, уенчык булмагач скучно. Монда тишекне таптым да. Башта аз гына җыртып алдым, аннан байтып җыртып бетердем да до конца такой. Думаю, ага, концерт бетте бугай, соңгы җыр. Сәхнәгә чыгасы бар дип былай иттереп киттем мин. Әйе, шулай дип уйлагансыңдыр инде, әлбәттә. Ниндидер уйларың булгандыр инде, бәләкәй булсаң да, сиңа да вакытта 5 яшь иде. Һәм мин шул инде күрдем дә шул җыртык штаныңны, синең артка борылып карап, халыкның нәрсәдән көлгәнен аңладым. Әлбәттә, иң ягыда без сине сәхнәгә алып чыктык, бер дәле баш итеп киттек. Иң яраткан историям шул җыртык штан. Җыртык штан. Хәзер мин сиңа сорап бирәм. Без сезнең кайсыгызны күбрәк иркәләдек? Өченчесен күбрәк иркәләдегез. Соңгы вакытларда шуны сизәм. Альфавызны күбрәк иркәлиләр, икәүләшеп. Әни дә, әти дә шул хәтле генератор, ярату генератор бер кашында мин күргән юк. Кайбер вакытларында иртән торгач, обязательно кемне ашатырга кирәк? Альфны ашатырга кирәк. Чөнки Булат үзе пешерә ала уже. Афуат ул. Тагына уяна, Альфны ашаттым, Булат үзе дә бер нәрсә анда җылытып ашады. Менә шулай инде. Юк, чыннан да әйткәндә, икебезне дә яраттыгыз Фуат белән. Чыннан да әйткәндә, икебезне дә яраттыгыз. Тигез күрдегез. Яратты, тигез күрдегез. Һәр әти, әни шулай инде. Рәхмәт әйдәгез. Һәр баласын тигез ярата. Укытучылар сине минем өчен шелтәли идеме? Эләкте. Күрде башлар. Әйе, булды шулым. Андый хәлләр булды. Әлбәттә, директорга чакыру булар булды инде. Әйе, шулай укырга жаратмадым күбрәк. Ну, мин җавап бирәм.
Мен сені бүлдірем, мені бүлдірге ярый деділер. Айтыңды. Шулай. Кай вакыт инде барадыр инде. Нежели мете, моны булат эшләгән инде, я булмаса, нежели шулай булган инде дип, әлбәттә, сөйләшеп кайтадыр инде. Әмма искә алырлык мотор яклары күбрәк булды һәм инде яхшы эшләр өчен дә чакырттылар директорга, күрә активлык өчен дә. Менә бу Миләшеләр дигән клипны төшергән чакта, әтине хәтерлисеңме, ничек болын уртасында басып торганда, клипта төшергәндә, әтигә шалтыратып, срочно мәктәпкә килегез дип, заучны ишек белән тибеп бешергәнне хәтерлисең, сугып бешергәнне хәтерлисеңме? Иң косячная история шулай минем. У бит җайсыз. Җайлы-җайсыз ләккән. Мин ул чакта как раз таки спорт белән шөгыльләнеп йөрим. 100-гә якын килоем, шундый махина. Әйе, шул шәш күбие башта монда, шуны как Дагестанская шаган мин. Хәзер ул серпка. Шуңа görə тибеп аттым да шул ишекне. Юк, син кандай малай белән конфликт булган. Юк инде. Юк инде туалетка кадәр нәрсәдер җыйнайм мин анда. Шаматта. Йөгереп чыктың. Йөгереп чыктым. Җайлы-җайсыз укытучы шул ишек артында булган элек. Зауч. Иң теге усал зауч иде. Алла саклады, яра исән сау. Яра. Безнең гастрольләрдән синең исеңдә калган иң кызык хәл улым. Безнең гастрольләрдән синең аңладым. Син алып гастрольгә чыккан вакытта инде шушы. Ой, алар һәр гастроль. Менә җылын әйтеп кара. Менә 2005. Юк, менде андый. Фуат Тугач мин гастрольгә күп җөрмәдем шул мәктәптә булганга, укыганга. Гастроль. Ну, жизни белән күп историялар булды инде. Шуны әйтсен, әйе. Жизни ул әтинең жизнәсе булып чыга инде. Апасының ире. Апасының ире, әтисенең апасының ире жизни бит инде. Әтинең жизнәсе. Әйе, ладно. Не суть, короче. Шул гастрольләрдә жизни безнең утта утырай. Художник по свету дип йөртәйек без аны. Форик. Әти әни гастрольдә бит инде, сәхнәдә бит инде жизни ут карап утыра. И мине сәхнәгә чыкмасын дип, шул жизнигә әйтеп, мин сөйлимме, син сөйлисеңме? Сорауга мин җавап әйтәм. Кыстырга ярый. Менә чыкмасын дип жизни кырына утырттылар. Бер кулда мин, икенче кулда булай пульт белән настройка ясап утыра инде ул сәхнәдә, ут мотор булсын дип. Ә мин хитрожопый бит инде. Нишләргә белмим. Тегендә главный розетканың блока тора. Шуны аңладым, Кулны сузып шарт иттереп чыгардым, бүтән сәхнәдә бүтән ут сүнде. Хәзер дә ул историяны кызык иттереп сөйлиләр, бүтән нәрсә кем белә, кем күрде. И как раз ул пока розетканы такканчы, мин уже сәхнәгә чыгып, уже поклонда булай иттереп басып торам. Молодец. Шул менә иң кызык историялар күп инде. Истә калган шул. Истә калган әйе, иң кызыгы шул. Мин беренче тапкыр гашыйк булган кызның исеме. Миннән сорыйсың син. Әйе. Хәтерлисеңме, мин беренче гашыйк булган кыз. Исеме. Куганда садикта. Даже так ты помнишь? Садикта булган. Не рассчитывал, конечно. Әлфия түгелме? Садикта кыздар инде ул, Әлфиядыр инде, әйе улым. Әлфия. Әлширак булды ул. Садикта Адилә исемле кыз иде. Син аны белергә нимагыла ничек бер ничек. Факны белмим инде. Я белмим син. Ул мондай. Мен бер сөйләмим булай иттерәм. Ярар. Я люблю тебя. Мой жена будешь. Әти әниең танылган булуның плюс һәм минуслары. Я знаю, что этот вопрос будет. Ожидаемо. Плюслары? Яхшы һәм начар яклары инде, конечно. Яхшы якларынан башлап җибәрик. Яхшы яклар күрәктер инде. Конечно, инде, әлбәттә. Әлбәттә. Минусларына караганда. Ташлап китү, без калдырып китү инде, әйме. Кечкенә чакта, наверное, инде бик каты каласы килмәгәндер инде бер үзеңнең генә, әйме, яр барасы килгәндер инде. Юк, инде миңа постоянно хәзер дә минусларыннан миңа постоянно
Сезгә карагандай миңа карыйлар. Булай бу малай ничек эшләр микән, алай җырлый алыр микән, нәрсә әйтер микән, ничек Җаваплылык була ничек инде. басыр микән, ничек утырыр микән. Әйе. Менә хәзер нәрсә сөйләр микән дип та утыралар инде. Дотянется ли до вас, дип, сможет ли. Время покажет, никому ничего не обещаю. Плюс һәм минуслары. Минуслары шул, постоянно под вас меня пытаются как бы Шулай, подравнять. шулай, А я, запомните, О, это гомергә я. шулай инде улым. Прически у нас разные, Күз характер у алдында нас разный. булгачтан инде А из плюсов, плюслардан, алар минем иң олы горурлыгым. Ул минем иң зур плюсым. Алар минем өчен бик зур пример. рәхмәт. Ну и иногда на халяву билеты на концерты артисты дают нормально. Да, типа, ну и не только из-за вас. Ну там бывает такое, что еще. У меня еще от вас песен много остается, крутых. Тоже плюс. Ну и, конечно же, самая замечательная фамилия Билалов. Яралым. Рәхмәт. Мин Фәрхетдинов түгел. Ринат Галиаскаров. Исеңдә калдыр. Синең өчен специально. Һәр вакыт постоянно шул шуткаң белән уже достал. Яра, брат, минем кайтам. Давай семья окыйсың ха. Да, дальше. Кайсыбыз әти малае, кайсыбыз әни малае. Кайсыгыз әти малае. Соң менә шашлык буенча син күпләр әйтәләр миңа ашаган дип. Әйме? Минем малай. Кечкенә малай әтигә ашаганрак дип төсмәрлиләр. Бу әти малай. Төс буенча, әйме? Менә кайберләр әйтәләр, Булат сезнең халкы белән әтисенә ашаган диләр. Фуат миңа ашаган диләр. Әйе. Кызыллыгы буенча, например, сине әтиңә ашаталар, мине миңа халкы буенча алай дип караганда Фуатны миңа ашаталар. Вот, белгән кешеләр якыннар инде. Вот шулай. Ну, характер Синдә дә бар әтиңнеке, миндә дә. Юмор ягыннан Фуатта да бар әтиңнеке, миндә дә бар. Мин хәзер соңгы елларда синең кебек сдержанный булырга тырышам. Эмоцияларга бирелмәскә. Улгайдың менә шулай? Юк. Шәшем кыйлып бетсә дә, яш калам үзем монда. Йөрәгемдә рәхмәт. Йөрәгемдә. Ярар. Соңгы тапкыр тагын шуны развитие шулык сорауны. Соңгы тапкыр ни өчен бәхәсләштегез? Мин сиңа сорау. Әйе. Шул соңгы тапкыр. Хәзер тукта. Без синең белән ниндидер ки турындамы? Кая? Келек 3нче көн генә нәрсә сөйләштек инде? Ярар. Неважно. Ну, бик еш була дип уйларлар инде, спорлашу сирәк була инде. Нәрсәкә? Бәхәс спор бер бит инде. Либо соглашаешься, либо свою правду скрываешь и уходишь. Тебе доказывать смысла никакого нет. Син гордый зверь лев. Ну, конечно. А тебе доказывать смысла нет. Ты знаешь, что ты королева, и все знают, что ты королева. Әле мин бер көнне нидән шиткә планета итәм инде. Данил Сабировның нидә булган юбилейында. Булдым бит инде. Нәрсә чыктым, чыгыш ясадым, матур гына объявлять итте, тагын чыгып поклонга иттем дә инде, саблаш китеп барам. Инде все. Данир минем арттан. Зәйнәп апа, ул үз ни белән иде ул. Үз уйы белән нәрсә дип тукта хәзер тукта. Зәйнәп апа ул һәрвакыт үз. Уф, ты кара башына чыкты. Үзен, аның үзенчә үз хыялы, үз уйлары белән инде ул Зәйнәп апа дип калды арттан. Шунысы фикерендә инде уйлап торам, на самом деле. Ну, әлбәттә үзеңнең уйларың белән яшәргә кирәк. Үзеңнең юлың белән. Әйе, үзеңнең фикерең булырга тиеш. Һәм шул вакытта инде әлбәттә кеше дөрес була. Һәм инде фикер генә түгел, уй гына түгел, аны тормышка ашыру ягын карарга кирәк, үз эшеңне. Бу тормышта. Иң мөһиме шул, тукталып калмаска кирәк, һәм әлбәттә үз уйларың, үз фикерең. Рәхмәт, Данир. Менә синең шул теге шулай дип арттан калгачтын, мин үзем турында бер кат уйланып, кабат шуңарга нәтиҗә ясап тордым әле. Мин нигә алай дип әйтә икән? Нигә андый бәя бирдем икән ул яңа дип. Чынлап та, әлбәттә, кешенең үз юлы үз төсе булырга. 2 минут үтте. Әйдә, сорауларга күч кел. Минем берәр гамәлем өчен ялган вакытың булдымы? Ну, бу сораулар кабатлана инде, тагын кабат без турыда ниткән идек. Бу ялу. Әлбәттә, үзеңнең
кырыңдагыларны, үзеңнең әйтергә кирәк балаңны, әлбәттә, үзеңнән дә яхшырак эшләсен, үзеңнән дә яхшырак итеп күрсәтәсе килә. Әмма үзеңне күрәсең килсә, балаңа кара дип, үзеңнең холкыңны беләсең килсә, үзеңнең читтән ниндирәк кеше икәнен күрәсең килсә, бар балаңа кара дип әйтәләр. Ялганың бармы дип сорадылар. Шуңа күрә әйтәм. Ялырга урыннар булды. Әмма менә шул ялы булмас өчен әлбәттә үз-үзеңнән уялмаска кирәк. Иң беренче чиратта. Үзеңне белергә кирәк. Үзеңне белсәң, үзеңне белсәң, әйме тормышка ничек карарга кирәклеген, ничек бу тормышның кагыйдәләрен булдырырга, үзеңнең кагыйдәләреңне булдырырга кирәк. Шуңа күрә оялдырга итеп эшләмәскә кирәк. Шуңа инде мин менә шушындый җавап белән түгәрәкләнәм. Тырышлык сорау бирәм. Үз эшеңне. Минем холкымда нәрсә үзгәртер идең? Тамра. Менә минем холкымда нәрсә үзгәртер идең дигән әйберләр. Так. Синең холкыңда нәрсә үзгәртерим? Үзеңнең якыннарың өчен курыкмаска. Күбрәк доверять итәргә. Һәм инде советлар белән бик күп тыгылмаска. Потому что непрошенный совет это Шулай үзең дә эшләйме? Менә миннән кайберләр килеп Нет, это факт. Ну, ты лучшая, это факт. Ты самая лучшая, это факт. Смотри, Анна. Смотри. Бер моментларда шул бар. Әзгенә. Ярар, сөйләмәйм дибсен. Ярар, әйдә сорауыңа бир. Мин кызлар белән йөргәндә, уф, бу кызга иләнә генә күрмәсен дип уйлаган шакларың булдымы? Беренчедән, кызлар белән дус булып йөрү ата-ана өчен малайның кызлар белән дус булып кызлар белән аралашу ул зур бәхет. Алла сакласын җегетләр белән йөргән. Шуңа күрә нинди генә кыз белән танышса да, ул кызның Ты прикинь, такое произойдет. Ул кыз үзең әни аласың теге, мәктәп аласың дигәндәй. Ну шулай инде һәр вакытта килеп чыкмайды ул. Безгә ошаган кеше сиңа ошарга тиеш түгел инде ул. Синең үзеңнең үз юлың, үз мәхәббәтең булырга тиеш, үз төсмерләвең, үз квысың, в конце концов. Миндә андый гадәт юк. Мин кешенең чыраена үзең беләсең инде улым. Кешенең чыраена бу шамады теге ни дип, нишләп йөрисең син дип, былай иттереп, шаран ярып, акырып, или там нәрсә дип мин диктовать итәргән кеше түгел инде. Вкус турында нәрсә әйтә алам инде. Зайдите в Википедию и посмотрите, кто написал значение слова «вкус». Там написано будет Зайнаб Фархетдинов и Зуфар Билалов. Так. Так что с этим проблем нет. Рәхмәт. Мин идә нәрсә эшләргә яратмыйм. Әйтәле ул, мин идә нәрсә эшләргә яратмыйм. Син идә нәрсә эшләргә яратмыйм мин? Нәрсә эшләргә яратмыйм мин? Эшләргә. Чөнки идә җал итәргә кирәк. Ну, юк, сәхнә. Ну, синең эшең нинди? Син сәхнәдә иҗат итә торган кеше. Шуңа күрә син идә репетициядан башка теге эшләмисең инде. Ну, идә җал итәргә генә яратам. Шул әйе. То есть идә эшләргә, ну, идә эшләргә. Домашние запары это факт, понятно, но это должен каждый делать в семье. Но нәрсә эшләргә яратмыйм. Ну, мин монда яратмыйсың, тукта. Нәрсә эшләргә? Конкретно. Юк, Все ты любишь делать. Ну, иногда нас заставляешь тоже делать. Ты нас не любишь заставлять делать что-то. Вот что ты не любишь дома делать. Ты сама все делаешь. Да, дошли до конец. Ну, ладно. Мин беренче эшләгән акчамны нәрсәгә тоттым? Так. Что ж самое то не помню. Кетшүргә кирәк. Син нәрсәдер, по-моему, подарок, по-моему, нәрсәдер булды. Если бар. Нәрдә эшләгән беренче акчаларны? Кичкенә шаттым. Все, искә төште. Давай подсказку я тебе сделаю. Давай-ка. Безнең саксофонист ул
Бүләк итте ул телефонны миңа. Ничә инде? Әти миңа бүләк итте. Шул безнең саксофонистның телефонын. Выкупил, что ли? Әйе. Акчаң булгач. Әйе. Хәтерлисеңме? Әйе. Әйе, аңладым. Әтиңә бүләк ясадың. Жоқ, әти миңа бүләк ясады, теге концертларда эшләгәнгә. Ул Unix залларында концертлар ие безнең 5-6 көн. Әйе, вакытта, ул вакытта. Көн ул вакытта. Ие концертлар ие, мин как раз беренче тапкыр проекторда видеолар куеп, беренче эшләгән акчамны шул Китайдан алып кайткан телевизорлы телефон, теге бик мощный иттереп яңгырый торган китайский телефонны сатып алдым мин. Гашык булдым да шул телефонга. Хәтерлисеңме? Син әтиң ныграк хәтерлим. Менә мин башка чыккан иде ул. Яра. Хәр менә искә төште. 14-15 яшьләре ия миңа. Мәктәптә укып йөргән как раз. Шул беренче Кытай телефонын шул. Мороз. Всё, яра, хәтереңә төшкәч бик әйбәт. Шул беренче эшләгән акчамны шуңа тоттым мин. Яра, молодец. Бик әйбәт булган ул. Әле исеңдә калган. Әтиңнең исендә ныграк инде ул. Миңа караганда. Яра, ачуланмайын дия бу. Ничек ачуланып була бит. Мен сине соңгы тапкыр ничек мактадым? Мен сине соңгы тапкыр ничек мактадым әле? Нәрсә дип? Так. Кичә молодец улым. Кичә молодец улым әйбәт ясадык бит әле бу җырны. Чыннан әйткәндә, без кичә 3 сәгать эчендә җырны яздырып, эшкәртеп, финал мастеринг ясап, студияда 23 февраль бәйрәменә бүтән җыр чыгардык без. Җыр чыгардык. Ике бөртек. Җыр чыгармадык инде, видеоны чыгардык. Безнең фотографияларны. Киләчәктә бүтән музыкаль площадкаларда 2 бөртегем җырын тыңлый алачаксыз. Реклама. iTunes, YouTube, Spotify, Apple Music, бүтән музыкаль площадка. Мен үземә дә шады. Кичәгенәк үземә дә шу. Шу мен сиңа. Ну, аңчы да икәне бар имен. Бер ни комплимент, но кичәгенәк мен ачык Яхшы булды, молодец. Без ул җырны бит 22-сендә яздырга тиеш идек. Кимә? Безгә кунак килде, безнең отложили иртәгәгә. Һәм менә мин шушы әле урткан килеш бит әле. Аллага шөкер. Мин аны яздырып битеременме дип ышанмыйча барган идем. Аллага шөкер яздырдык да без аны. Һәм син миңа аны әйбәтләп эшләп бирдең. Менә мен үземдә көтмәгәндә, мәйтәм төнгә генә эшләр микән ничек итеп сводить итеп битерсең икән дип уйлаган идем. Рәхмәт. На одном дыхании ясадым. Кичә мактадым мин сине. Бик дөрес. Шул соңгы вакыт. Так, син сорау миңа куйсаң. Минем дуслар арасында сиңа ышамый торганнары бармы? Дусларым, шул хәтле күп түгел инде. Синең дуслар арасындамы? Нәрсә дип әйтим? Миңа дөресен генә әйтим мисә. Бер укыганда синең дусларың ярып килде сиңа. Бер концертка. Мин аны гомергә онтасым дип. Һәм мин аны күңелемдә гомергә вычеркать дип калдырдым. Әйтмим исемен кем икәнен. Аңладым. Кем икәнен исемен дә әйтмим. Менә дус дип йөреп әйме. Шул вакытта кырда утыра, мин үзәнә утыра дим, ул җегетләр керделәр, алар берничә иде. Шунда ул үзенең мәшинбә дус булып, шунда әйтимме синең хәтереңдә? Әйт, мен хәтерлим. Иңемә суккан. Исендә юк, ул бер генә дә сукмады синең иңгә. Мин утырам шунда име? Ул сиңа дус бит, әйме? Дус дип йөрдисең. Син бит үзең ул яктан дус кешегә инде әйбәт искренне тегән итеп относиться итәсең дип әйтәм инде. Ул сиңа иңгә сукту, әйтәм. Аха, всё. Ну ладно, җегетләрнең була торган хәл. Әйме? Җегетләрнең була торган хәл. И яңадан син дәшмәдең тоже. Утырасың инде, ну, сөйләшәсең итә. Тагын сукту ул сиңа бер тапкыр. Син дә дәшмәдең, син кырый итеп тордың. Һәм ул сиңа тагын 4-5 тапкыр сукты. Ул бер туктамады. Ул анда үзенең шундай атмосферага килеп эләккәненнән или ул үзе какой-то гордость аның бик нитте. Но син аңарга молодец, әйтәм, бу нишләр микән хәзер? Син дәшмәдең, түздең. Син аны шул кеш йомып калдырдың. Но минем менә ул истә калды гомергә. Мин яңадан син аны дус дип теге онытып син аны ниткән йөрдең. Син, конечно, аны исеңдә калдырмады. Мәктәптә ул. Ул мәктәптә укыган еллар. Юк, 5нче класс түгел. Зуррак класста ул. 5нче класста булганда бала-чага дип әйтергә була, әйме? Но монда ул осознанно, зрелый уже, как бы ул 9нчы класс иде микән, 5нче класста. Ярар. Синнән дә әйткәндә мин бер кашанда бер кешегә дә үпкәләмәдем, нәрсә булган. Шул вакытта
Шул Дусмалайны? Ул Мен сеза баргатта башламам. Дусмалай турында нәрсә әйтә алам. Сейчас проходит по очень крупному делу хищение имущества. Ну, в общем, не будем об этом. Карма такая штука, которая вас может взять и сзади, и спереди, и сверху, и за ноги. Ярамай алай кылынырга. Так, минем кайф юк, тузынам. Мені ничек тынычландырырга, минем кайф вакытта. Дәшмәп? Менә, минем кайф юк улым. Кайфым юк. Мин ачуланып йөрим, дулап йөрим бит инде. Ә мине ничек дип тынычландырырга була? Мине ничек дип тынычландырырга була? Якын килмәскә башта. Суынсын дип карап торырга, ана әзгенә градус төшкәч, чәйник куеп, әни, әйдә чәй эчәбезме дип. Булай тегеп песилә, син, Арслан бит инде. Әйдә ни чәй эчәбез дип. Әни чәй эчәбез дип. Песиләр белән аккуратны иттереп, баштан сыйфап, башыңны калып үзмәсен дип теге Арсланнар бар. Ну, алай түгел, тик тамалга инде. Юк, синең белән мин беләм ничек вообще. Беләсең ул, беләм. Син бит минем улым шуңа күрә. Беренчедән улым дева булганга мин кызлар белән без бер тирә инде шу. Бер чама. Укыйсың син сорау. Әгәр дә мин рус кызына өйләнәм дисәм, син Минме? О, әлеге дә баягы шул әйтәсең мәхәббәт. Алай безнең инде теге ни караш кискен, караш юк бит инде. Теге менә нәрсә булыр? Рус кызына әйләнсәң, нәрсә булыр? Татар кызында дип кеше булсын дибез бит инде без. Кешлекле булсын дибез. Сине яратсын дип мин һәрвакыт әйтәм. Хөрмәт итсен дип, яратудан да бигрәк хөрмәт итүе кирәк кешенең. Әйе. Вот. Менә шул үзе яхшы кеше булса, әгәр дә үзе нинди уйлар белән йөри инде сиңа карата. Яхшы булса, әлбәттә, андый теге урыс, татар, бары чуаш, теге француз, япон дигән уйлар юк. Кстати, мен японкалар бик ошый улым. Әлендә. Шундый. Миңа да японкалар бик ошый. Аны мусульманлыкка утыртсак, самое то, как раз и там, и тут хорошо, и все соблюдается. Син миңа сорап бирдең, әйме? Намазын да укырга өйрәтәбез. Әйе, мин хәзер. Син намаз укыйсыңмы ди? Юк, ул кызны дигән, мин түгришем. Эй, Аллам, үзеңә өйрәнәсе бар. Башта. Ей, рахмәт, я в космос верю. Ну и, конечно же, во все вероисповедания. Музыка өлкәсендә син кемнәрне үзеңә үрнәк итеп куясың? Музыка өлкәсендә. Бездән кала. Сездән калай, Әйе, бездән кала. Син инде әлбәттә рәхмәт. Вы Зурлап җавап бирәсең. Вы недостижимый, вы космос. Булай, Запад артистлары Чарли Пут. Бик әйбәт артист, әйе. Оннан соң Эд Ширан. Это вот заграничные артисты. Из наших русских это Чумаков. Шикарный артист. Вокалист, музыкант. Чумаков, кстати, миңа да шил. Әйе. Миңа тоже манерасы вообще гүлнәүши. Жду лайв концерты в Хораганда прям вообще әлендип. Атмосферага. Сиңа инде ниләр ошамый, рэперлар, меберлар ошамый, инансын беләм. Рэп музыкасын белмим мин. Современный рэп музыкасы бар бит инде. Элекке рэп музыка бар. А татарда вообще рэп дигән феномен. Эзләнәләр. Үзләренә кирәк. Тулыш кирәк. Безгә дә кирәк андый. Үтеге юнәлешләр. Төрлечә булырга тиеш ул. Шуңа күрә бөтен. Шуннан да әйткәндә, Сорау каналы минем өчен соңгы вакытларда бик кызык выпусклар чыгара. Нинди канал? Сорау каналы. Сорау дип атала бит каналы. Бик кызыклы программалар, неординарный менә. Анда токтасугалар, кызыклы вопрослар, сораулар да бирәләр. Күрә. Менә татар юморы үсә дип әйтә алам. Бик кызык. YouTube'та да күп каналлар ачыла, шуңа мин бик шатмын. Шуңа. Всё. Так, киләчәктә татар музыкасы да үсер, современный Европа стилистикаларын примерга алып, үсеннәр дип өметләнеп калам, әлбәттә. Кирәк бит инде бер төрле көнә булырга тиеш түгел ничектер.
үсәргә кирәк. Шулай ук минем фикерем буенча иҗат иткән кеше, артист кеше музыкада музыка белергә тиеш. Ми белән сольны аерырга тиеш. Музыка стильләрен различиясын белсен дип. Различиясын белсен. Дип әйтеп, өстәп әйтәсең. Килә инде синең дә. Ярар, яхшы. Рәхмәт сезгә. Акбулат, тулы җавабыгыз өчен. Бу сорауга бик тулы сез җавап бирдегез. Рәхмәт. Әйдә. Син что сорыйсың? Синең миңа акча белән ярдәм иткәнең бармы? Акча белән ярдәм иткән, әлбәттә. Без бит бер гаилә. Төрле ни була? Хәлләр була. Инде акча белән ярдәм итмичә булмый, әлбәттә. Ул кинога барганда йотламый да инде алар. Элеккегә. Әлбәттә. Шуңа күрә ансыз булмый. Бер гаилә булгач, бер-береңә кайчан булдыра аласың, ничек булдыра аласың, ярдәм итеп торырга тиеш. Без сиңа гына түгел, мәсәлән, син үзең аякка баскач, әлбәттә, син дә безгә. Ул инде олай дөресрәк һәм кызыклы күңеллерәк. Бүтәнчә ул әзгенә. Теге бергә сәхнәдә йөреп, теге гастрольләргә йөреп, общий казна дигән әйбер безнең бар. Без синең белән ел хәзер инде сәхнәгә мин бит инде. Беренче тапкыр сезнең белән гастроль, балачакта гастрольгә. Беренче Акбулат буларак. Әйе. Мин Булат Билалов дип теге зәңгәр төсле штан киеп, дурацкий кызыл рубашкалар, аннан соң мондый пирамидка, калган чәчтә мондый пирамидка ясап куяйын да сәхнәгә чыгайын, монда сирәк чәч, минем вообще кыйлып хәзер. Ә монда теге куй монда, полный. Ой, шәч. Мәктәптә минем әйтәм бит инде, менә Лилиянең шикелле Кадирова Лилияның шикелле шундый махнаты зур чәчләр, мен аны постоянно булай итеп теге полотенце белән жугач киптерәйем. Әйбәт. Шо коелып беткәндә инде. Яшаклар. Хәзер. Юк, миңа прическам хәзер бик тә ошый. Чәчендә жуып торасы юк, әллә нинди теге маскаларда, мәсәлән, кондиционерларда аласы юк, барбершопка да акча термин. Чәч үстергән миннән акча сорама. Всё. Болды. Ну, пожалуйста, купи. Со спины пересади, да? Ну да. Минем репертуарда сиңа иң ошамаган җыр. Улым. Так. Попробуй что-нибудь. Иң ошамаган җырлар. Синдә дә түгелдер инде. Син Юк, мактама мине, кирәкми. Юк, синең тавышыңны жаратам, но нинди җырыңны жаратмыйм. Синең. Сиңа төшерәле. Может быть, интервью дәврендә берсендә сиңа төшер, шуннан соң җавап бирәм. Әни шул җыр иде. Мин синең бүтән җырларыңны яратам. Син әни булганга, белмим инде, как-то автоматом уж. Автомат. Синең бүтән бестолковый җырчылар, синең җырларыңны яратмыйм вообще. Менә шуны яратмыйм. Юк, анда Кайбер күп җырларыңны яратмыйм. Кайбер җырларыңны яратмыйм. Чөнки бестолковый җырлыйлар аны. Син Зәйнәп апаңның җырыңны алсаң икән, или Зөфәр абыйның җырын алгансың икән. Тиешчә. Алардан яхшырак җырлый. Юк, бит минем репертуарда дигән. Минем репертуарда. Сиңа иң ошамаган җыр. Син кеше репертуар. Син кеше эшенә бәйләнмә. Кеше репертуарына бәйләнмә вообще. Син мине балачактан өйрәттең. Эшеңне эшлисең икән, яхшы эшлә дидең син миңа. Шуңа күрә хәзер дә әйтәсең килә. Ярар. Яхшы, рәхмәт. Нәрсә сиңа төшмәде? Син репертуарыңда бар җырларда. Ну, ярар, рәхмәт. Яратам бүтән җырлар. Яхшы, рәхмәт. Нәрсә? Минем иҗатыма синең карашың нинди? Беренчедән. Таләпчән карыйм. Икенчедән, мотор җырларыңа мотор. Дим, теге менә миңа ошамаган репертуарыңда бәлки бардыр. Синең репертуарыңда миңа ошамаган җырларыңны әлбәттә мин сиңа үзеңә әйтәм. Син что бүтән шәрәгешләргә кирәк дип, без синең белән сөйләшәбез. Без синең белән сөйләшәбез. Юк, сорау алай куелмаган. Син кара сорау ничек куелган шуңа? Мин әйтерсең. Әйе, шуңа күрә. Угыл нинди сорау?
Минем иҗатыма синең карашың нинди? Яхшы. Һәм инде син әзрәк кенә алданрак җавап та бирдең үзең дә. Һәм инде үзең дәшәргә кирәк, эзләнергә кирәк. Мин җырларны яратасыңмы? Әйттем бит инде, яратмаган үзең әйтәм бит инде. Киенгәнне сатасыңмы? Юк, сорау алай түгел. Сорау алай бирмәдем. Минем сорау вообще. Сорауга гына сорау җавап. Менә ничек итеп сорау биргән, шулай җавап бирергә кирәк. Дәвам итәбез. Мине 3 сүз белән тасвирла дигән. Мине 3 сүз белән тасвирла. 3 сүз. Аңладым, 3 сүз икән. Кабатлама. Хәзер. Батыр. Батыр. Матур. Сам не полюбишь, никто не полюбит. Не говори. Yok, батыр. Yok. Синең күп. Синең фикер 3 сүз. Яхшы якларың күп синең. Минем өчен пример. Батырлык. Рәхмәт. Батырлыгың, честныйлыгың һәм ачыклы ягың бик ошый. Рәхмәт. 3 сүз. Ничек уйлыйсың? Безнең кайсыбыз беренчерәк өйләнәчәк? Минме? Фуатмы? Так. Ну, кай вакыт анда уйлар кергәлиме әйтә бу Фуат өйләнеп тә куяр дип куйган. Ну, Ходай язганы булыр инде ул. Уйга әллә нәрсәләр керә инде ул. Аны я Кеше уйламыйча йөрмәй. Әллә нинди фикерләр, әллә нинди уйлар килә, шуңа күрә инде. Язганы булыр инде. Кайсыгыз булса булыр инде. Алдан мин аны или яшь чакта, теге әзгенә җитеп битмәгән чакта өйләнеп куясың. Либо уже башта теге акыл кергәч, уже аңлагач, тормышның нәрсә агы, нәрсә карасы. Шуннан соң инде, шуннан соң или взвешенно, или бестолково. Семью заводишь. Бездә бит әтиң белән бик иртә өйләштек. Миңа 21, аңарга 22 тулган. Вот, шулай булгач, шул вакытта өйләштек. Бергә башладыгыз. Төн тормыш юлын үттегез. Так, шулай. Ну, кем белә. Киттек. Әтиңдә сине нәрсә сокландыра? Әтидәме? Чувство юмора, отношение к тебе. Сине ничек синең белән сөйләшкәнен, яратканын. Кайбер чакларда була инде. Мөгезләре чыга, бит безнең кәҗә мөгез. Арыслан белән әзгенә мөгезләнеп алалар, но ансыз булмый, аннан соң нормальнаша да инде. Кыза, характер аның шундый. Ул безнең кыза да тиз кыза, тиз сүнә. Кыздырып кына тора. Ул ягышамыймы ни? Ул ягышамый. Но нинди сорау бирелде соң? Юк. Ну, не сокландыра. Ну, ничегini кеше. Менә сокландыра. Әйттең бит инде. Әйе. Отношениясы, теге ние баштагысын нәрсә әйтә. Күп ситуацияларга юмор белән. Юк, мин шуңа күрә. Кайбер кешеләр серьезнырак була, а ул как бы лайтоварак карый күп ситуацияларга. Аллага шөкер. Ул безне терпеть итә, без аны терпеть итә. Безнең әти яхшы кеше вообще. Соклангыч кеше. Шулай. Рәхмәт улым. Әтиңә җиткерем, ниме? Җырчы һөнәрен сайлаганыңа үкенгәнең булдымы? Минме? Җырчы һөнәрен сайлаганыңа үкенгәнең булдымы? Юк, үкенгәнем булмады. Мин тумыштан сәхнә кешесе дип уйлыйм үземне. Һәм мин сәхнәдә булырга тиешнем, җырларга тиеш идем. Мин барыбер кайчан да бер булса шушы сәхнәгә килер идем. Әгәр дә бүтән профессияны сайлаган булсам, әйтик мәсәлән, строительны бик яратам, архитектураны бит инде беләсең. Медицинаны бик тә ярата идем инде. Әмма менә батырчылыгым җитмәде, менә батыр дисең син. Минем батырчылыгым җитмәс иде медицинада. Барыбер кергән булсам да, бар шушы сәхнәгә килгән булыр идем. Нигә шулай батыр турында әйттем? Мин ул вакытта син университетта йөргәндә мин сине белмим бит. Хәзер генә белдем. Рәхмәт улым. Рәхмәт. Менә шундый. Мин сәхнәдә булган булыр идем дип уйлыйм. Һәм миңа Аллаһ Тәгалә язмышын, шушы язмышны биргәненә инде мин рәхмәтлемен. Мин нинди кайнана булырмын дип уйлыйсың?
Мен не дейді қойнана. Девчонки, короче, это вообще, там надо прокачиваться заранее. Просто весь Википедия, все инстаграмы и все ВК, если вдруг мы влюбимся в друг друга, вам надо будет реально подготовиться. Потому что это испытание похуже Том Брайдера. Ну, сен яқшы дедің бит мені. Жоқ, сен яқшы, мен жоқ, ты... Не қорқытасың қызларны? Ну, чё? Қорқытма. Зато я реально говорю, что вот так. Ты же не... Қорқытма қызларны. Ты далеко не пупсик. Давай, не надо, ладно. Ярар инде. Нейді. Да я и сам сейчас очень привередливый стал, блин. Ярар. Әйде оқимыз сұрауларны. Готовлю сам. Бабки зарабатываю сам. Воспитываю детей сам. Может, усыновить просто детей. Все. Чего я тебе? Любовь, конечно, тоже нужна. Любовь важная штука. Яқшы қойнана бұл рейдер. Яқшы қойнана, конечно. Сөзің әйті бітір, кіші қорқытма, қорқып қалмасын анасың. Тағын, мұның әнесін ашар деп. Күйеуге келмесілер тағын. Сен яқшы, сен Все. Тәрбиелешексің. Міне все. Де. Тәрбиелі дегенде аңларға керек дұрыс. Ашарға пішіріп, тәмні ашлар ашату. Бұлай тәрбиелі түгіл. Әркімнің өз ғайласы, өз әнесі әттесі бар. Яқшы қойнана болам енді. Әр қойнана привередливый енді. Көп яқтан қыз жұртқа и вообще малайына малай білен жүрген қыз әне үшін Қадірлі. Қадірлі түгіл испытание. Испытание. Яқшы яқтан ғана өзіңді көрсетірге тиіш. Ярар? Ярар. Сен ашаған кіші мені адашар? Deyip әйтәбіздәйін шылай тәмәмлейбіз мұ сұрауды? Нормально? Мен вообще соңғы уақытларда андай темаларны қайнана, той, балаларны жаратпаймын. Олай деймәйін. Өйдесі келмей, ол теманы пока өйдесі келмей, ішлер көп, жырлар ішлері бітілмеген, шуңа көрі әлі гастроллерді бар. Язалар бит. Не хочу эту Инде тему. ұнықлар Ты парады. лучший во всех планах. Ұнықлар парады. Если не понравится, то если... Там, как это, влюбиться, как смириться или слюбиться, там, как это говорится? Стерпится. Влюбиться. Ярар. Мәхәббәтле булырга ясын, мәхәббәтле кешене күрә белербез, Аллаһ бирсә. Ир баш хатын муен дигән гыйбарә белән килешәсеңме? Ир баш хатын муен. Но мин яратам киңәшләшеп эшләгән кешене, үзең беләсең дә. Без әтиек белән һәрвакыт киңәшләшеп, уртага салып эшлибез. Мәсәлән, ул булай, мин булай дип, булай тарткалашкан юк. Күп очракта ул бит киңәшләп эшләү, әлбәттә, муен дөрес борылуга ярдәм итә. Һәм киңәшләшеп эшләү башның эшләвенә дә ярдәм итә. Шул бит. Менә мин шундый карашта бит инде үзең син безнең беләсең бит инде гаиләбезне. Аллага шөкер. Нәрсәгә булса да бар шул киңәшләшеп эшләү кирәк. Эшне. Гаиләдә, тормыш барышында эш тә күп, мәшәкать тә күп, проблемалар да күп. Аларны шишу ягын карыйсың, әлбәттә. Шуңа күрә ул уңайрак шишелсен өчен, аның өчен инде әлбәттә һаманда ни кирәк? Уңайлы шишелер өчен уңайлы караш бер-береңә кирәк. Һәр ситуациядан чыгып, уңайлы караш, дөрес карашны һәм дөрес юлларны эзләү кирәк. Шу вакытта муен да шәбешли, башта шәбешлидер. Киттек, дальше. Ярар. Безнең гаиләдә кабул ителгән 3 төп кагыйдә. Это как в Библии. Не укради, не убей. Уйнап кайтам. Безнең гаилә юк, это основа основ. Это Коранда әйтелгән сүзләр. Но безнең гаиләдә соравың булса, бер инде проблема булса, әти әниеңә әйтергә курыкма дигән. Чөнки шулай. Яшергән эш ул барып чыкмый. Якын кешеләреңә доверие булырга тиеш. 3 төп кагыйдә дигән. Нәштә? 3 төп кагыйдә. Ышанычлык. Алдашмау? Фамилияңны
не пачкать имя. Не пачкать фамилию. Ансы синең үзең төбешең. Төбешең. Ая. Юк. Чөнки син шуннан да үзең исемең белән генә йөрмисең. Безнең шулай инде гаиләдә. Без жат кешеләр бит инде. Косячить, в общем, вообще никак нельзя. Ты должен делать настолько все аккуратно, чтобы никто ничего не подумал лишнего. Это и наоборот мотивирует воспитывать себя самого. Потому что ты отвечаешь не только за себя, но еще и за легендарную фамилию. Ой-ой-ой, рахмат. Да, вы легенды. Рахмат. Поддержите. Реально, да. Иң важный кагыйдә альфны ашатырга. Ая. Этне ашатырга. Этне ашатырга, урап ашап киргә. Ага. Обязательно без өйдә. Альфны карарга. Иң беренче чиратта үзеңә утырып ашаганчы синең дусларың, синең якыннарың, мохтаҗлар, алар тук булырга тиеш. Шулай. Бетте сораулар бу. У биттеме әллә? Бетте. Әңгәмәбез бүгенгә тәмам. Хөрмәтле тамашачылар, сез үзегезнең хатларыгызны языгыз. Нәрсә ошады сезгә? Ошамаган якларында языгыз. Комментарии, репосты, лайки. Барсында җиткереп тора аласыз. Без сезнең белән бергә аралашып яшик, дус булыйк.